Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Өзіләмләп популяр татарча жырларына фортепианода уйнап, видеоға төшіріп, интернетқа кіртуші қыз турында біздің де толығырақ білесіміз келе. Сен Ойзиля Вахитова кім ол деген сұрауға өзіңше жауап бересің? Мен обычный қыз, студентка. Ола бұға мәдениет һәм сәнгать күллиятында білім алам. Быйыл соңғы ел. Һәм инде жырға мен 12 елымны бердім. Баштан бәлки күбрәктер дә 10 ел мен музыка мәктәбендә білім алдым. Соңыннан инде менә күллиятта. Жырларға мен бик яратам. Мен көн сайын жырлыйм. Һәм инде үзем жырларда иҗат итәм. Көйләрен язам, в основном инде менә шулай. Менә бу жырға моңга сәләт сиңа кемнән килә дип уйлыйсың? Былай гаиләдә жырлаучылар юк. Минем 2 апам бар. Берсе врач, табиб, икенчесе балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Әти миңа сөйләде, аның әтисе гармонда уйнаган дип, жырлаган, бәлки алардан килгәндер дә. Менә жырлауны видеоға төшереп, интернетқа кертү ничегрәк булды? Син моны дәвам итәсеңне белеп эшләдеңме, әллә бу эш юк? Юк, мин баштан рус жырларын керткән идем. Кертә идем, аннары удалять итә идем. Соңыннан инде татарча жырларын да кертеп карарга уйладым да, һәм инде беренче жырны мин январь аенда керткән идем. Юк, менә быел. Һәм инде татар малай үзенә алып, подписчиклар күбәя башлады, һәм мин кызыгып киттем. Шуңа укыган вакытта бик вакытта юк. Теге каникулларда в основном яздырам. Шулай. Жырлар сорый башладылар подписчиклар. Шуны жырлайлы, моны жырлайлы. Мин тырышам, үзем аккордларын подбирать итәм. Аннары инде яздырам. Менә бу татарчада жырлап карарга булдым дидең, бу нәрсә белән? Ни өчен татарчада жырлап карарга булдың? Белмим, бәлки әтиәни дә этәргеч булгандыр. Аннары әле татар малайның бит ни бар, яраткан жырым дигән. Вот, может, шуңадыр да. Жырларны сайлыйсың, язылышларын сорау буенча шулай бит? В основном үзем нинди жыр телим, күңелемә нәрсә ята. В основном миңа шундай лирик жырлар. Аңа менә мин дә игътибар иттем, күбрәк моңлы жырлар. Бу нәрсә белән дигән. Ничек аңлатасың моны? Бу тавыш үзенчәлегенә карап тора. Ничек дип аңлатырга? Лирик жырларда күбрәк раскрыться можно. Ачылырга. Шуңа мелизматиканы да кушып була. Тиз жырларда хәзер, бик тиз жырларда теге мәгънәле түгел диеммисең. Шуңа күп җырчыларның бит шулай. Миңа менә Илсөя Бәдретдинова сәнгать ашый. Һәм Фирдус Тимаевныкы. Хәни апаны мин бик яратып тыңлыйм. Һәм жырларын яратып башкарам. Менә язылышларың күбрәк нинди жырларны сыйлар? Кемнең иҗатына өстенлек? Алар күбесенчә хит жырларны сыйлар. Менә хит җырчыга сыйлар. Менә шулай Ришат Тухватуллинның мәхәббәтем җыры чыккан, алар сорадылар. Синең бүген Instagram аккаунтыңда 4 меңнән артык язылышы бар. Синең дә кызыксынганың бармы? Кемнәр алар, ничә яшь аларга, кайдан алар? Мин кызыксындым, 18-дән 24 яшькә кадәр. Күбесенчә хатын-кызлар, 68%. Татарстаннан
көбісі Татарстандан, һәм инде Самарадан да бар. Башка илләрдән. Башка илләрдән юк. Сиңа инде без шулай күрдек, бик күп комментарийлар да язалар. Әйе. Күбрәк яхшы фикерләр. Әйе. Ләкин бит әле танылмау шул ягы да бар. Мәсәлән, бөтен кешегә ошап тотмый бит. Кемдер начар фикерләр дә язырга мөмкин. Сиңа менә начар сүзләр язганнары бармы? Бар, әйе. Ничек кабул итәсең? Но, аны бит инде күңелгә бик алсаң да, нәрсәгә инде ул? Күңелеңә авыр алма диләр бит инде. Шулай укыйм, җавап бирәсем килсә, җавап бирәм. Менә шулай. Булай язалар. Яздылар бер тапкыр. Җырның сүзләрен дөрес җырламаганга, шуңа гына. Менә шул синең интернеттагы сәхифәләреңне карап чыккач, һәм менә сөйләшеп утырганнан да нәтиҗә әйтеп алам. Син инде шундый үз максатыңа ирешүчән күп кырлы кеше буларак миңа ачылдың. Мәсәлән, быел Сабантуй гүзәлләре Шалыда. конкурсында катнашкансың һәм шул конкурсның финалына әзерләнгәндә көн саен үзең роль артында Әйе. Мин белдем. Менә моны син нәрсә белән аңлатасың? Бу замана таләбеме, әллә синең характерың шундый? Мин ул конкурс турында әйтеп китим әле. Мин инде былтыр ук кызыксынган идем. Күрдем дә Шалыда шундый конкурс булганын. Алабугада инде мин ул конкурста җиңеп чыккан идем. Алабугада ул алай үткәрелмәде. Безнең бит Шалыда бер ай артык репетициялар булды. Алабугада инде ул Сабантуй көнне җиңүчеләрне билгеләделәр дә. Һәм инде бетте. Шалыда бик кызык булды. Миңа бик ошады. Беренчедән, мин яңа кызлар белән таныштым. Икенчедән инде яңа опыт безнең белән укытучылар эшләде. Мин былтыр ук кызыксынган идем һәм инде менә быел катнашыр өчен мин кыштан бирле положение көттем. Һәм инде положение чыккач та мин сразу заявка җибәрдем һәм инде отборочный турга бардым. Үткәч, бик күп кызлар катнашты отборочныйда. 24 кыз булдык без һәм алдылар уңысын гына. Вот. Һәм мин бик шат булдым. Менә бу шулай да. Характерыңа бәйле шундый күп кырлы булуы. Әллә заман таләбе дип белсәң? Белмим, әйтә алмыйм. Бәлки характердыр да. Сабантуй гүзәле инде син катнашкан бердән-бер конкурс түгел, шулай бит. Әйе. Мин конкурсларда музыка мәктәбендә укыганнан бирле катнашам. Күбесенчә бөтен дөнья конкурсларында катнашам. Һәм инде мин конкурсларга йөргәндә, музыка мәктәбеннән бирле, мине конкурсларга әтием йөртә иде. Шулай ук әнием дә бергә безнең белән бара һәм укытучым. Без гел дүртәү йөри идек. Ижауда мин катнаштым, беренче урыннар алдым. Казанда шулай ук. Гел беренче урыннар алдым дип әйтеп булмый, но күбесе беренче урын. Һәм инде иң зур минем җиңүем ул Шалыда. Шулай ук бөтен дөнья конкурсы, мин гран-при алдым. Анда жюри менә шул мин катнашкан конкурсларда күбесенчә Мәскәүдән, Питердан һәм инде менә бу гран-при алган конкурста жюри Грузиядан да бар иде. Бу конкурсларда мин күбесенчә татар җырлары җырламыйм, рус җырлары һәм әрмән җырларын җырлыйм. Чөнки миңа Кавказ ошый һәм шуңа мин шундый җырлап карарга дип уйладым да һәм өйрәндем. Но ул инде халык җырлары түгел, эстрада җырлары. Шулай ук син әңгәмә башында үзең дә әйтеп киттең, көйләр язам бит. Әйе. Һәм син күптән түгел үзеңнең киеме язылган әткәйем дигән җырың чыккан. Әйе. Бу көй язу синең кайчан башланды һәм бу әткәйем җыры үзе ничек язылды? Ул беренче курста иде. Минем
дус кызым бар, ол безнең коллективтә актер бүлегендә укый, ол шигырьләр яза. Аның үзенең группасы бар иде, ВКонтакте челтәрендә, һәм инде карап утыра идем дә, шул әткәем шигыре, күңелемә керде. Һәм мин аны үземә алырга булдым. Бәлки берәр качан көйдә язармын дип инде. Һәм 3 ай узгач, илһам килгәнме, белмим, шулай утырдым да фортепиано артына, һәм шулай көй чыкты. Синең әтиеңә багышланган. Әйе, әтиемә багышланган җыр. Болай мин көйләр музыка мәктәбеннән бирле яза башладым. Бу язган беренче җырым. Җырым беренче, әйе. Болай мин көйләр генә яза идем. Просто мелодияны музыка мәктәбендә язганым беренче көемне. Бу инде җыр менә беренче курста чыкты. Тагын безгә Озилә Вахитованы көтергәнсең, язылып. Әйе. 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 Һәм менә Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы укучылары өчен махсус башкарып китсәң инде шушы әткәем җырының берәр өлеше. Әйе. Һәр вакытта өйгә кайткан саен каршы ала газиз әткәем. Исән-имин кызым кайттыңмы дип, хәлне белә минем әткәем. Истә минем һаман барысы да, кадерле ул әткәй сүзләре. Ярамый ул аны онытырга, кадерле ул әткәйнең сүзе. Ярамый ул аны онытырга, кадерле ул әткәйнең сүзе. Рәхмәт. Һәм инде дәвам итәгән кемәле Нәсим Мәдәният күллегенең эстрада бүлегендә белем аласың. Әйе. Һәм эстрада бүлегендә белем алучы студент буларак, синең фикерең кызык менә эстрадага барырда. Татар эстрадасы турында син нәрсә уйлыйсың? Җырчылар хәзер бик күп. Һәм күңелгә үтеп керешле җырчылар минем өчен аз. Һәм инде җырчы булып йөрү, ул бит инде чыктым да җырладым түгел, халык сине яратырга тиеш, минемчә. Менә шул. Синеңчә татар эстрадасы үсүгә таба барамы, әллә бер урында токталганмы? Яңа җырчылар чыга, яңа җырчылар чыккач инде, минемчә ул үсүгә барадыр. Җырчыдан гына тормый инде, җырларыннан да тора. Шуңа минем теләгем дә бармы, менә җырларның, җырлар мәгънәле булсын. Нинди генә җыр булмасын ул. Андый җырчылар бик аз минем өчен. Минем уйлавымча. Менә син үзең нәрсәне үзгәртергә икенче чиратта эстрада? Җырларны. Әйе, җырларны. Беренчедән җырларны әйе. Мәгънәсе булсын. Менә минемчә иң зур проблема шулдыр. Менә син әйтеп киттең, Илсөя Бәдретдинова иҗаты ошый дип. Әйе. Илсөя Бәдретдинова син күмәрен булып күрәсең, күмәрен буларак күрәсеңме? Әйе. Кемнәр синең өчен күмәр? Әйе, мин аны кумирым булып күрәм. Шулай минем өчен кумир ул Фирдус Тимаев. Мин аның бер концертында калдырмый идем. Хәзер инде миңа бәхет елмайды. Мин аның белән бергә эшләп йөрим. Һәм минем өчен ул бик әйбәт кеше.
нинди генә хәлләр булса да, ул минем өчен бик әйбәт кеше. Тагын бер кат әйтәм. Әйе, үрнәк ул минем өчен. Һәм мин бик шат аның концертларында. Мин беренчедән танылыр өчен генә түгел инде. Һәм андый ягы да бар. Минем өчен ул опыт. Әйе, тәҗрибә. Аның концертлары бик мощный. Һәм мин үземә тәҗрибә алам. Киләчәктә, бәлки, җырчы булып китсәм, нинди уровеньда кирәге чыгачак. Шулай без беләбез, синең Солод Мөхәммәд һәм Гүзәлем белән узган язда Әйе. Менә җырчыларның төркемнәрендә, бер җырчы белән бер җырчының төркемендә эшләү аерыламы? Булай аерылмый инде. Ул гел, мин бит Солдат Миңнехановлар белән бер ай гына йөрдем. Аларның бер ай концертлары иде. Һәм инде безнең көн сайын концертлар түгел, монда бит инде без көн сайын, без гел бергә. Анда инде без концерттан соң кайтып китә идек өйгә. Шуңа мин анда бәлки аңлый да алмаганмындыр гастроль тормышын. Монда инде аңлашыла. Һәм менә синең шушы гастрольләргә йөрүеңне, концертларда катнашуыңны аңларга була эстрадага кечкенә генә адымнар дип. Әйе. Киләчәктә үзеңне җырчы буларак күрәсеңме? Күрәм. Мин җырчы буласы килә, ләкин белмим килеп чыгармы. Һәм инде шул сорау бирәсе килә. Син танылдың һәм танылып киләсең татар җырларын җырлап. Әйе. Һәм бит инде менә соңгы арада бигрәк тә шундый вазгыять куера, татар теле кирәкме, юкмы дигән. Инде син ишетеп тә беләсең. Әйе. Менә синең фикерең нинди? Сиңа мәсәлән татар телен белән кайчан зыян дигән булдымы? Юк. Татар теле минемчә кирәк. Һәрбер бала Татарстанда яшәүче үз туган телен белергә тиеш. Мәсәлән, мин татар телен балалар бакчасыннан бирле белеп киләм. Һәм мин бик рәхмәтле әниләремә. Ул бит инде әниләрдән дә тора. Чөнки бәләкәй чактан әниләр балалар белән татарча сөйләшмәсәләр, бала татар телен белмичә дә калырга мөмкин. Һәм мәктәптән дә тора. Мин татар телен мәктәптә бик ярата идем. Әйе, татар гимназиясе иде. Һәм әдәбиятны да мин бик ярата идем. Татар телен бик яратып укыдым. Әйдә бары кибет кәлләе фәгалы кирәккә, әйдә бары кибет кәлләе фәгалы кирәккә. Иха тымрымриха, иха тымрымрихая, иха тымрымриха, иха тымрымрихая. Николанса шул килешә өйләнмәгән егеткә, николанса шул килешә өйләнмәгән егеткә. Иха тымрымриха, иха тымрымрихая, иха тымрымриха, иха тымрымрихая. Уй су җирдә су җыела, шунда казлар коена, егет вакыт кайбер вакыт чәчәк кебек коела. Иха тымрымриха, иха тымрымрихая, иха тымрымриха, иха тымрымрихая. Сөям сине, сиңа мәхәббәтем бар, күп эзләдем, табылмадым синнән мәхәббәтле яр. Иха тымрымриха, иха тымрымрихая, иха тымрымриха, иха тымрымрихая, иха тымрымриха, иха тымрымрихая. Тагын тымрымриха, иха тымрымрихая. Сая елгалары вага, сая елгалары вага, текә ярларга кунып. Агар идем шул яклардан, агар идем шул яклардан, шишмә моңнары булып. Кайтам әледерме
Әледермешке, әледермешке кайтам әлі, шишмәгә төшәм әлі, шишмәгә төшәм әлі. Хаман сине сөям дип, сөям хаман сине дип, сиремне шишәм әлі, сиремне шишәм әлі, әледермешкә кайтам әлі. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.